Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва сахби әҗмәин. Әмма бәгъд. Бүген без зур гөнаһлардан алтынчы зур гөнаһны алып китербез. Без кешеләр менә Аллаһ Тәгаләнең хакын үтәгәч һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәссәламнең инде хакын үтәгәч, безгә кешеләр арасыннан иң каты хөрмәткә лаеклы, кайсысын без бик каты хөрмәт итәргә тиешбез, ул безнең ата-аналарыбыз. Менә бу ислам динендә ата-ана га ихтирам итү бик зур урын алып тора. Һәм шулай ук аның капма каршысы, әгәр дә без әти-әнигә инде хөрмәт күрсәтмибез икән, аларның инде сүзләрен тыңламыйбыз икән, аларга изгелектә буйсынмыйбыз икән, менә бу шушы Аллаһы Тәгалә хакын үтәгәннән соң, Пәйгамбәр саллаллаху хакын үтәгәннән соң, менә бу э, Аллаһы э, әти-әнинең инде хакын үтәмәсәк, менә шушы өченче урында торган иң зур хакны үтәмәгән булабыз. Һәм менә бу әти-әнине тыңламау, әти-әнине рәнҗетү бик зур гөнаһлардан санала. Ни өчен дигәндә, чөнки кешенең бу дөньяга барлыкка килүенең сәбәпчеләре ул кешенең әти-әнисе. Һәм инде кеше тугач та инде аны нәҗесләрен юып, аны авырткан вакытында дәвалап, төн йокыларын йокламыйча инде аны көен көйләп, аны шушы әти-әниләре, бигрәк тә әнисе карый инде. Һәм әти, ә, бигрәк тә әнинең урыны ул өстенрәк булып тора әтинекенә караганда. Ни өчен дигәндә, чөнки инде 9 ай кеше бала ана карнында йөри, 2 ел күкрәк сөте имә. Һәм менә шушы 2 ел вакытында да инде 2 ел гына түгел инде, һәм гомумән шушы балача вакытында да төннәрен инде уянып, бигрәк тә аны әнисе карый. Һәм инде баланы тапканда да бик каты авырлык белән инде, бик каты авыртулар белән аны анасы таба. Шуңа күрә менә бу анасының инде урыны әтисенекенә караганда да инде өстенрәк булып тора. Әмма ләкин бу күрсәтми, әтине инде кимсетми. Шулай ук әти, әтинең дә инде урыны зур, әмма ләкин беренче чиратта әнине урыны өстенрәк булып тора инде. Һәм менә шуңа күрә аны кечкенәдән шулай бик каты яратып, бик каты борчылып тәрбияләгән күрә әти-әнинең урыны бик әһәмияткә ия. Шулай әти-әни инде үстергәч кенә, үстергән вакытта гына түгел, хәтта үстереп җиткергәч тә инде, зур тормышка инде керткәч тә балаларын, алар өчен инде борчыла, дога кылып тора һәм инде булган вакытында инде теге кәсеп итеп балаларына ярдәм итмәкче була ата-аналар. Һәм бик күп аятлар бар, бик күп хәдисләр бар, кая Аллаһ Тәгалә әмер итә, шушы әти-әнине тыңларга, аларны рәнҗүтедән ерак торырга. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаху да әйтте, кем әти-әнисе исән булып та инде ата-анасының ризалыгын ала алмый икән, әти анасы ана риза булмый икән, ул җәннәткә кермәс диде. Һәм без аларны инде карап китербез, дәлилләп шушы э, башта аятләрдән һәм инде аннан соң инде Пәйгамбәр саллаллаху хәдисләреннән. Иң беренче инде Исра сүрәсенең 23-24 аятләрендә Аллаһ субхану ва тааля әйтә: "Ва када раббука алла та'буду илля ияһу" ди. Аллаһ Тааля э, Раббың сезгә ди, аңардан башка һич кемгә дә гыйбадәт кылмаска әмер итте ди. Һәм инде ва бил валидейн ихсана. Һәм нәрсә диде? Һәм ата-аналарга игелек күрсәтергә боерды ди. Һәм шулай ук имма яблуанна индaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. Һәм ди, әгәр дә ди, э, синең яныңда ди берсе ди, яки икесе дә ди, картлык яшенә җитсәләр ди, аларга уф дип тә әйтмә ди. Менә бу нәрсә дигән сүз, әти, әти әнигә ни өчен бала уф дия башлый картайгач, картлык көнендә. Чөнки картлык көнендә ата-ана ярдәмгә мохтаҗ. Ул анда мәсәлән инде Үзе йөри алмаска мөмкин, үзе ашый алмый башларга мөмкин. Һәм шундый вакытта менә бу ата-аналар инде баласының ярдәменә мохтаҗ. Һәм баласы туеп инде арып аларга уф диергә мөмкин. Чөнки яшь вакытта, йөгереп торган вакытта уф дими, чөнки ул баласына ярдәм итә, файдасы бар ата-ананың. Әмма ләкин картайгач, аның файдасы тими башлагач, бала зарлана башлый, уфылдый башлый. Һәм менә монда Аллаһ Тәгалә әйтә, уф дип тә әйтмә ди әти-әниңә, нинди генә хәлдә дә булмасын. Менә безнең ислам дине ничек тәрбияли. Уф дип тә әйтергә кушмый. Шундый авыр сүз. Чөнки бу уф туйдым дигән сүз бик авыр сүз. Һәм инде менә бу куркыныч сүзне әти-әниләргә әйтү катгый тыела. Чөнки моны Аллаһ Тәгалә ачыктан-ачык Коръәндә бәян кыла. Һәм нәрсә ди? Вала танһарһума ва кул лахума каулан карима вахфид лахума джунаха зулли мин рахмати ва кур раббирхамхума кама раббаяни сагира ди. Һәм аларга ди кычкырма ди, начар бозык сүзләр әйтмә ди, ә киресенчә ди, аларга йомшак, ягымлы сүзләр генә әйт ди. Менә бу әдәп ислам динендә әти-әниләргә начар сүз әйтмичә, бары тик йомшак, матур гына сүзләр әйтергә тиешбез без. Ни өчен? Чөнки безне алар үстерделәр, безне алар карадылар, төн йокыларын йокламыйча инде безнең авырткан вакытта дәваладылар, безнең киреләнгән вакытта да инде кирәкле әйберләребезне алып бирделәр, юаттылар, карадылар. Картлык көннәрендә әле соңгы пенсияләрен булса да балаларына биреп, аларга ярдәм итмәкче булалар. Әмма ләкин кызганычка каршы балалар кадерләрен белми. Үскәч балалар әти-әниләрен карарга тиеш. Бүгенге көндә инде үскәч тә әле барыбер зур балаларын да әти-әниләре һаман карап тора. Баланың бер дә акылына килми, җитәр, минем вакыт җитте, әти-әнигә ярдәм итә дигән андый фикер кызганычка каршы бүгенге көндә күп яшьләребезгә әле дә килми. Һәм нәрсә ди? Ата-анаңа мәрхәмәт белән түбәнчелек канатларыңны җәй ди. Ягъни әти-әниеңә ачуың чыкмасын ди, сабыр итеп, мәрхәмәтле булырга куша. Һәм аларга дога кыл ди. Менә без әти-әниләребезгә исән-сау булсалар да, инде үлгән булсалар да, без аларга һәр вакытта дога догада булырга тиешбез. Ничек итеп? Раббирхамхума кама раббаяни сагира. Менә бу доганы ятлап, Раббирхамхума кама раббаяни сагира. Исра сүрәсенең 23-24 аятында килә. Бу догасы 24 аятында инде. Менә бу доганы ятлап, без һәрвакытта Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешбез. Раббирхамхума кама раббаяни сагира. Әй Раббым, алар мине бала чагымда ничек мине тәрбияләделәр, син дә аларга шулай итеп рәхмәтле булсаң иде дип, без дога кылырга тиешбез инде. Нәрсә дип? Әй Раббым, алар мине ничек бала чагымда тәрбияләделәр, һәм син дә шулай итеп аларга рәхмәтле булсаң иде дип инде без аларга дога кылырга тиешбез. Һәм Анкабут сүрәсенең 8 аятендә Аллаһ Тәгалә әйтә, без ди кешеләргә ди ата-анага игелекле булырга ди васыят иттек ди. Ягъни әмер иттек ди Аллаһ Тәгалә. Һәм инде васыят иткәч, без бит инде үтәргә тиешбез әти-әниләрнең әмерләрен. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, игелекле булыгыз ди, сүзләрен тыңлагыз ди. Һәм шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгәр алар ди Аллаһтан башка иләһкә табынырга өндәсәләр ди, ул вакытта аларга итагать итмәгез ди. Чөнки ди, сезнең ди кайту кайтачагыгыз ди миңа ди, ягъни Аллаһ Тәгаләгә кайтачакбыз без. Кабергә кереп яткач, кыямәт көндә Аллаһ каршына басып, без хисап кылыначакбыз. Кайтуыбыз Аллаһ Тәгаләгә. Шуңа күрә инде Аллаһка тиңдәшлек кылуда әти-әнине тыңларга ярамый. Һәм шул чакта да мин сезгә кылган, мин сез кылган эшләрегездән хәбәр бирермен һәм җаза да кылырмын ди. Менә бу нәрсә дигән сүз? Аллаһ Тәгалә башта әйтте, әти-әниләрегезгә илекле булыгыз, кушканнарын үтәгез диде. Әмма дә ләкин әти-әниләрегез сезгә Аллаһка тиңдәшлек кылырга өндәсәләр, аларга буйсынмагыз ди. Менә бу аяттан нинди файда чыга? Без әти-әнинең сүзен тыңларга тиешбез, әмма дә ләкин динебезгә каршы берәр гөнаһлы эш эшләргә өндиләр икән, чакыралар икән, без әти-әнигә инде буйсынырга тиеш түгел. Чөнки нәрсә ди Аллаһ Тәгалә аятын дәвам итеп, сезнең кайтуыгыз миңа ди. Чөнки без Аллаһка кайтачакбыз, Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәчәкбез, әти-әни каршында түгел. Шуңа күрә, әгәр дә әти-әни әйтә икән, мәсәлән, әти әйтә икән, бар улым анда кибеткә барып хәмер алып кайт әле дип, без тыңларга тиеш түгелбез. Яки әти-әни тыя икән намаз укудан, кирәкми ул сиңа намаз уку, вакытыңны әрәм итеп җөрмә, без тыңларга тиеш түгел. Яки кызларыбызга әйтә икән, мөслимәләргә, син әле яшь, яулыгыңны сал, кирәкми әле ул сиңа дип. Инде кызлар инде тыңларга тиеш түгел, яулыкларында йөрергә тиеш. Яки анда э, мәсәлән, бәйрәм вакытында үстең инде син җиттең инде, әйдә, әзрәк хәмер тотсаң да була инде. Менә без сиңа рөхсәт итәбез, бит без, без бит әти-әниең синең. Менә бу вакытта шулай без буйсынырга тиеш түгел. Ни өчен Аллаһ Тәгалә тыйды? Һәм әле моңа дәлилләр бик күп. Һәм Аллаһ Субхану тәгалә шулай Лукман сүрәсендә дә әйтә, 14-15 аятларда нәрсә ди? Кешегә без ата-анасына яхшылык итәргә әмер иттек ди. Менә күрәсезме, монда да бар дәлил. Яхшылык, изгелек кылырга тиеш без әти-әнигә. Чөнки ни өчен сәбәпләрен аңлата Аллаһ Тәгалә. Баланы анасы заифлек өстенә заифлек белән күтәреп йөртте. Чөнки моны аналар гына белә, без әтиләр инде абыйлар белмибез, ничек итеп 9 ай буе нинди авырлык белән әни кеше баланы йөртә. Моны инде хатын-кызлар гына белә. Аллаһ Тәгалә инде монда сызыклап әйтә, заифлек өстенә заифлек белән күтәреп йөртте ди. Шуның өчен дә без аларга инде изгелек кылырга тиешбез, яхшылык кылырга тиешбез. Һәм авырлык белән тудырды ди. Моны инде шулай хатын-кызлар гына белә, ничек авырлык белән бала табалар. Һәм баласын 2 ел имезде ди. Безнең инде Коръәндә әйтә, Аллаһ Тәгалә инде баланы инде хатын-кыз, әни кеше инде 2 ел күкрәк сөте белән имезергә тиеш инде. Һәм кешегә ди, һәм шушы ата-анаңа да инде, миңа да ди, шөкер ит ди, рәхмәтле бул ди. Аллаһ Тәгалә әмер әйтә, Аллаһ Тәгаләгә без рәхмәтле булырга тиешбез һәм әти-әнигә. Чөнки кайтасы урыныгыз миңа ди Аллаһ Тәгалә. Һәм шулай Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгәр ата-анаң сине гыйлемең булмаган нәрсәләр белән миңа тиңдәшлек кылырга өндәсәләр ди, ул вакытта аларга буйсынма ди. Менә нәрсә ди. Башта Аллаһ Тәгалә аңлатты. Әти-әнинең сүзен тыңлагыз. Ни өчен тыңларга тиешбез? Чөнки зәгыйфьлек өстенә зәгыйфьлек, авырлык белән ана карнында йөртте, аннан соң авырлык белән тудырды, 2 ел инде күкрәк сөтен имезде. Һәм шөкер ит диде, рәхмәтеңне белдер диде миңа ата-анаңа. Аннан соң инде нәрсә диде? Әмма ләкин шулай да, шулай да, шундый изгелекләр кылып та ата-анаң сиңа дингә каршы Аллаһ Тәгаләдән башка бүтән илаһка табынырга яки диннең кануннарын бозырга чакырса ди, нәрсә ди? Аларга буйсынма ди. Ләкин ди, дөньяда аларга яхшылык тарафыннан юлдаш булды. Һәм мингә ялваручының юлына керде. Ягъни нәрсә дигән сүз? Дөньяда, дөнья эшләрендә теге динебезгә каршы булмаган, гөнаһ булмаган гамәлләрдә без аларны тыңларга, аларга инде ярдәм итәргә тырышырга тиешбез. Һәм шулай Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, Имам Ахмад Муснад э, җыентыгында килә торган хәдистә ла таата ли махлукин фи маъсиятил халик диде. Нәрсә дигән сүз бу? Халикка, ягъни барлыкка китерүче Аллаһ Тәгаләгә каршы эшләрдә ди, махлукка, ягъни барлыкка китергән. Менә без без тенебез махлуклар кешеләр, име? Бар ителгән махлуклар без. Махлукка буйсыну юк ди. Нәрсә дигән сүз? Менә Аллаһ Тәгалә бар итүче, ә без бар булган кешеләр. Һәм без гә әти-әниләребез инде гөнаһлы эш э, э, куша икән, без инде моңа буйсынырга тиеш түгелбез. Чөнки әти-әнине дә кем барлыкка китергән? Аллаһ Тәгалә. Без менә бу әмерләрдә Аллаһтан әмерен өстен куярга тиешбез. Шуңа күрә бер кайчан да инде гөнаһлы эштә әти-әнинең сүзен тыңларга ярамый. Ә калган гөнаһсыз изге гамәлләрдә без аларны һәрвакытта тыңларга тиешбез. Әгәр дә әти-әни әйтә икән, кайт, булыш, без кайтырга, булышырга тиешбез. Анда әти-әни әйтә икән, миңа шундый, э, мәсәлән, анда кибеттән ипи алып кайт бир дип. Без инде тыңларга тиешбез, буйсынырга тиешбез. Әти-әни әйтте икән, кайтып бәрәңгене ал, без кайтып бәрәңгене алырга тиешбез. Әти-әни әйтте икән, кайтып карларны чистарт, без кайтып карларны чистартырга тиешбез. Шуңа күрә менә мондый изге гамәлләрдә динебезгә каршы килмәгән. Без инде һичшиксез мөлаем матур сүзләр генә әйтеп, аларның сүзен тыңларга тиешбез инде. Шуңа күрә менә озын сүзнең кыскасы, гөнаһлы эшләрдә һичкемгә, хәтта әти-әнигә дә итагать итәргә ярамый. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән дә сорагач, бер кеше килә дә э, зур гөнаһларны э, санап күрсәт дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, зур гөнаһларның да иң зурлары ди, зур гөнаһларның да иң зурлары ди, нәрсә диде? Аллаһы Тәгаләгә тиңдәшлек кылу, Ягъни бүтән бер илаһка табыну, бүтән бер илаһны Аллаһ белән тиң күрү. Икенче урында нәрсә? Хаксыз кеше үтерү һәм инде ата-ананы рәнҗетү, ата-ананы тыңламау, ата-анага инде итагать итмәү. Һәм инде ялган шәһадәт бирү. Менә бу Бухари җыентыгында килә торган сахих хәдис. Менә бу зур гөнаһларның да иң зурлары диде. Һәм икенче э, хәдисендә әйтте, Тирмизи җыентыгында килә торган хәдистә Пәйгамбер саллаллаху әйтте, Рида Аллаһи фи рида валидти ва сахатуллаһи фи сахатил валидти. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы ди, ата-ананың ризалыгында ди. Әгәр дә ата-ана баласыннан риза икән, Шулай булгач, Аллаһ Тәгалә дә шушы баладан инде риза була. Әгәр дә инде Аллаһ Тәгаләнең инде ә, дәвам итеп әйтә, Аллаһ Тәгаләнең ачуы ди, ата-ананың ачуында ди. Әгәр дә ата-ана баласына ачулы икән, бу ата Аллаһ Тәгаләнең дә бу балага инде ачуы төшә, ачулы була. Әмма ләкин монда тагын бер искәртеп әйтәбез инде, бу инде мәсәлән, әти-әни берәр гөнаһлы эш кушты икән балага, мәсәлән, намаз укыма ди, әмма ләкин баласы намаз укый һәм әти-әни риза түгел ди мондый баладан, дин тотканга. Бу вакытта Аллаһ Тәгалә дә моннан риза булмыймы? Юк, бу вакытта Аллаһ Тәгалә аннан риза була, чөнки ул аның әмерен үти. Бу вакытта инде Бунда бу э, туры килми. Ни өчен дигәндә, әти-әнинең ачуы э, яки әти-әнинең ризалыгы шушы шәригать дин кысаларында гына була. Әгәр дә дин өндәгән хәерле эшләрдә инде бала эшләми икән, әти-әнинең ачуы чыга икән, бу вакытта Аллаһтан ачуы чыга инде. Әгәр дә инде гөнаһлы гамәлләрдә ата-ананың ачуы чыга икән, бу вакытта Аллаһ Тәгаләнең ачуы чыкмый. Киресенчә инде Аллаһ Тәгалә аннан риза була, чөнки ул аның үз риза булган гамәлләрен генә эшләде. Э, һәм шулай ук э, без әйткән идек бит, әнинең инде атага караганда дәрәҗәсе зуррак дип, моңа инде дәлил китерәбез. Бухари җыентыгында килә торган хәдис. Бер сахабы Аллаһ Тәгалә аннан разый булсын, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына килә дә, "Эй Аллаһның илчесе", ди, кешеләрдән изгелек кылуга ди, кем иң каты лаеклы ди? Ягъни иң яхшы мөнәсәбәткә, иң каты ихтирамга, хөрмәткә кем лаеклы ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә ди? Әниең ди. Аннары кем соң ди? Әниең ди. Аннан соң кем ди? Әниең ди. Аннан соң кем ди? Әтиең ди. Менә өч тапкырга Әнинең дәрәҗәсе инде өстенрәк, күбрәк әтинекенә караганда инде. Инде моның сәбәпләрен без аңлаттык һәм инде дәлил генә китерәсе калган. Менә бу хәдис инде дәлил булып тора. Һәм шулай ук э, Пәйгамбәр саллаллаху икенче бер хәдисендә әйтә, җәннәткә кермәс ди, кемнәр ди һәм санап китә. Ата-анасына карышкан, тыңламаган кеше. Әти-әниен рәнҗетә икән, аны ихтирам итми, аны тыңламый икән, җәннәткә кермәс ди. Менә бу шулай дәлил булып тора зур гөнаһлардан булуына. Һәм кешеләргә изгелек кылса, шуны исләренә төшереп йөргән кеше. Ягъни бар бит кешеләр, кешегә яхшылык эшли, Һәм инде һаман исенә төшереп тора. Менә мин сиңа теге вакытта булышкан идем, менә шул вакытта мин сиңа әҗәткә биреп торган идем, менә шул авыр хәлеңдә мин сиңа акча биргән идем, менә шул вакытта мин сиңа алып кайтып биргән идем дип, һаман аңа кылган кешегә кылган изгелекне искә төшереп йөри. Һәм шулай менә мондый кеше инде җәннәткә кермәс ди. Ни өчен? Чөнки мусульман кешесе ни генә изгелек кылмасын, ул аны Аллаһ ризалыгы өчен кылып, онытырга тиеш. Кешенең исенә төшереп йөрергә тиеш түгел. Изгелек кылды икән, ул аны инде онытып, мин моны Аллаһ ризалыгы өчен эшләдем дип, э, кешегә исенә төшерергә тиеш түгел. Чөнки безнең гамәлләребез ихластан Аллаһның инде ризалыгын өмет итеп кенә эшләнергә тиеш инде. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи шулай Бухари җыентыгында килә торган сахих хәдисендә әйтә, шулай ук бер бәдәви Бедуин диләр инде рус телендә инде, бәдәви килә дә, Я Расулуллаһ ди, зур гөнаһларның төрләрен санап күрсәт әле ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху әйтә, иң беренче, иң куркынычы ди, зур гөнаһларның ди, Аллаһка тиңдәшлек кылу. Ә аннан соң нинди ди? Ата-ананы рәнҗетү ди. Менә күрәсезме, менә монда иң беренче Аллаһның хакы бар, әйме? Аллаһка тиңдәшлек кылма. Аллаһның хакыннан соң инде әти-әни хакы бара. Монда галимнәр әйтә, шушы Аллаһ хакына пәйгамбәрбез хакы да кергән диләр инде. Шуңа күрә менә бу Аллаһ хакыннан соң, менә бу аятләрдә күрдек, хәдисләрдә нәрсә? Сразу же русча әйтсәк инде, әти-әни хакы бар инде. Аннан соң нинди ди? Аллаһ белән ант итеп ялганлау ди. Шул зур гөнаһ, мәсәлән, берәр кеше берәр гамәлдә, мәсәлән, берәр гамәлне эшләмәде, әмма ләкин эшләдем дип ялганлый һәм шушы ялганлаган вакытта дәлилли Аллаһ белән, Аллаһ белән ант итеп. Мәсәлән, бер җиргә бармаган ул, әмма ләкин валлаһи, Аллаһ белән ант итәм, мин анда бардым, мин анда булдым ди. Менә мондый кеше ди шулай ук зур гөнаһлы ди, чөнки бөек Аллаһы Тәгалә белән, шундый бөек зат белән ул ант итеп ялганлый. Шуңа күрә ялганлау болай да гөнаһ, әмма ләкин тагын да зурырак гөнаһка ия була ул, әгәр дә Аллаһ белән ант иткән булса. Шуңа күрә менә бу зур гөнаһлардан санала, Аллаһ белән инде ант итеп ялганлау. Һәм Муснад имам Ахмад җыентыгында килә торган икенче хәдисендә Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, нинди генә гөнаһ булмасын ди, Аллаһы Тәгалә кыямәт көненә хәтле ди, аларның җәзасын кичектереп тора ди. Менә кеше гөнаһлар кыла бит инде, нинди генә төр гөнаһ кылмасын ди, кыямәт көненә хәтле кичектерә ди, калдырып тора ди моның җәзасын ди. Әмма дә ләкин ди, Әти-әнигә карышкан, тыңламаган кеше, әти-әнине рәнҗеткән кешенең ди, гөнаһын ди, җәзасын ди ашыктыра ди. Ягъни бу дөньяда ди җәзасын бирә ди ул кешегә ди. Моңа күрә кем әти-әнине рәнҗетә, кем аларның сүзен тыңламый, кемнән әти-әни риза булмый икән ди, бу дөньяда ук аның җәзасын ашыктыра ди. Бу дөньяда ук аның җәзасын бирә ди. Һәм Муслим риваятендә килә торган хәдистә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва әйтте, Аллаһы Тәгалә ди, ләгънәт кыла ди, шундый кешегә ди, кем ата-анасын рәнҗетә ди. Кем әти-әнисен рәнҗетә, аны инде изге яхшы гамәлләрдә тыңламый икән, буйсынмый икән, хөрмәт итми икән, Аллаһ Тәгалә мондый кешене ләгънәт кыла ди. Ә Аллаһның ләгънәтенә дучар булу бу инде бик куркыныч. Алла сакласын инде, моны аңлатып та торасы юк инде. Нинди куркыныч хәлдә була бу кеше. Шуңа күрә менә моны инде безгә инде аңлатырга, кешеләрне кисәтергә кирәк. Әгәр дә инде күрәбез икән, әти-әнисенең ихтирамсызлыкны, Аллаһның ләгънәтендә булмас өчен моннан сакланырга кирәк. Һәм Муслим җыентында килә торган сахих хәдистә Пәйгамбәр саллаллаху әйтә, хурлык булсын ди шул кешегә ди, һәм тагын кабатлый, хурлык булсын ди шул кешегә ди, өч тапкыр кабатлый, хурлык булсын ди шул кешегә ди. Әгәр ата-анасы икесе дә ди, яки берсе ди, аның янында картлыкка ирешеп тә ди, оҗмахка кермәсә ди. Әгәр дә ни өчен картлыкка ирешеп ди? Чөнки картлыкка ирешкәч, нәрсә дидек без? Әти-әни бигрәк тә каты ярдәмгә мохтаҗ, шулаймы? Аны йөртергә кирәк, аны ашатырга кирәк, аны юындырырга кирәк, аңа дарулар алып кайтып торырга кирәк, аны больницага йөртергә кирәк. Гел аны теге баланы караган кебек карап торырга кирәк. Ничек инде әти-әни сине карап үстерде бала чагында? Картайгач инде шушы карт кеше балага әйләнә, киресенчә инде, һәм баласы аны баланы тәрбияләгән кебек тәрбияләргә карап торырга тиеш. Һәм шушы картлыкка җитеп тә инде, әгәр дә инде ул оҗмахка керми икән ди, карт әни, әти-әнисен карап инде хурлык булсын ди. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи Һәм бер галим дә әйткән, әти-әнигә изгелек кылу сәбәпле ди, Аллаһ Тәгалә ди, кешенең тормышына бәрәкәт бирә ди. Һәм ди, нишли ди? Әгәр дә кеше әти-әнисен тыңлый икән, хөрмәт итә икән, итагать итә икән, сүзләрен тыңлый икән, Аллаһ Тәгалә аңа шундый ук бала бирәчәк ди, аның үзенең сүзен тыңлый торган, аны ихтирам итә торган, аңа инде итагать итә торган, үзенә дә шундый бала бирә икән ди. Һәм инде киресе булса инде, киресе булачак инде. Әгәр дә инде әти әнине тыңламый икән, аның тормышыннан бәрәкәтне ала ди, һәм инде аңа да ди, шундый ук бала бирә ди, аның сүзен тыңламый торган, аны рәнҗетә торган, аны ихтирам итми торган инде, һәм инде аңа карыша торган инде. Менә бу бер галимнең инде фикере, шушы теге э, хәдисләргә, аятләргә карап инде шундый теге нәтиҗә ясаган инде. Һәм шуңа күрә менә без э, әти-әниләр инде исән чакта да инде аларга инде изгелек кылырга, аларга инде көчебездән килгәнчә, тәҗрибәбез булганча, гыйлемебез булганча ничек итеп ярдәм итә алабыз, шулай итеп инде ярдәм итәргә тырышырга тиешбез инде. Һәм инде э, үлгән булсалар да, аларны инде догадан калдырмаска тиешбез. Һәм инде доганы инде без әти-әнигә исән чакта да, үлгән чакта да кылырга тиешбез. Ничек дидек? Эй Раббым бер Аллаһ, ничек безне әти-әни тәрбияләде, аларга рәхимле булсаң иде дип. Эй Раббым бер Аллаһ, әти-әнине кичерсәң иде дип. Әгәр дә инде диндә булмаса, аларга инде тәүфик хидәят сорарга тиешбез. Һәм галимнәр әйтә, әгәр дә әти-әниләр дә теге диндә булмаса, дингә каршы булсалар да, аларга инде дорфалык белән, катылык белән җавап бирергә тиеш түгелбез, ә мөлаем гына, матур гына инде э, җавап бирергә, аңлатырга тырышырга тиешбез инде. Шуңа күрә әти-әни исән булса да, үлгән булсалар да инде, аларга һәр вакытта да догада булырга кирәк. Э, һәм мәсәлән инде бик күп изгелекләр кылып була. Кайбер кеше әйтә, менә әти-әнием үлде ди, аларга ни изгелекләр кылып була? Иң хәерлесе нәрсә дик? Дога дидек. Һәм алар исеменнән сәдака биреп була. Әгәр дә алар хаҗ кылмаган булса, гомра кылмаган булса, алар исеменнән хаҗга, гомрәгә барып була. Э, әти-әниләрнең туганнары исән булса, шулай ук аларның хәлен белеп, шулай ук э, Аллаһ Тәгалә инде әти-әниеңә изгелек кылган кебек әҗер савап бирә. Чөнки, мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әниеңнән соң теге шундый хөрмәткә лаекка ди, әниеңнең инде апасы лаеклы ди инде. Әгәр дә инде әти-әни, мәсәлән, әнием анда үлеп киткән булса, апасы, мәсәлән, исән калган булса, яки инде бер туган инде сеңлесе, сиңа апа була инде ул барыбер. Менә алар да иң беренче чиратта инде хөрмәткә лаек инде, шул ук дәрәҗәдә була ди. Аларга хөрмәт күрсәтү инде. Шуңа күрә менә без һәр вакытта да әти-әниләрдә догада булып, аларга изгелек кылуда инде омтылырга һәм инде калганнарны да шуңа өндәргә тиешбез инде. Кызганычка каршы менә хәзерге көндә инде вәгазьнең башында әйткәнчә, әзрәк инде мохит үзгәрде. Хәзер инде картаймыш көнендә дә әти-әни балага ярдәм итәргә омтыла. Әмма ләкин бала үскәч инде ул тырышырга тиеш, киресенчә инде үзенең олы әниләренә ярдәм итәргә, булыша алганча инде. Анда акча беләнме анда, берәр эш беләнме анда, хәтта берәр матур сүз белән генә булса да, яки кайтып хәлләрен белү булса да инде. Хәзерге көндә инде кайтып әти-әнинең хәлен белү дә инде бик шундый зур нәрсәгә әйләнде инде. Яки анда еллар буе кайтмаска мөмкиннәр, айлар буе кайтсалар да инде кирәк вакытында гына. Әмма ләкин инде баласы тырышырга тиеш, булдыра алганча һәр вакытта да кайтып, әти-әнисенең хәлен белеп инде, инде кайтып булмаса шалтыратып, шалтыратып булмаса телефоннар бар инде, WhatsApp-тан язып булса да, ничек кенә булмаса, әти-әниләрнең хәлләрен белеп инде, э, аларга булышып, ярдәмләшеп яшәргә тиеш инде. Һәм Алла Субхану тәгалә безгә дә тәүфик, һидәят бирсен ие, әти-әнинең ризалыгын алырга, аларга ярдәм итеп, догалар кылып инде, кемнең инде әти-әнисе бу дөньядан киткән, аларга инде догалар кылып, алар исеменнән инде сәдакалар биреп, алар исеменнән бүтән төрле изгелекләр кылып инде Аллаһ Тәгаләнең инде ризалыгына ирешеп, һәм инде әти-аналарыбыз да бездән риза булып, җәннәтләренә бергә-бергә кереп, Фирдәүс җәннәтенә керергә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдика, ашһаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.